Россияның отқазанған Татарстанның халық артисты Илдар Хайруллинның 70 яшьлек юбилейі оңайынан Камал театрында юбилей кешесі узды. Әлгі истәлеклі шараның ничек үткәнен хәбәрчеләре бездә күреп кайтты. Илдар Хайруллинның ижад кешесеннән махсус репортаж. Сәхнәдә ул карак та, шагыйрь дә, идегәй дә, әле тагын 100дән артык исеме бар. Ә тормышта татар театры тамашачысының яраткан артисты Илдар Хайруллин. Шушы көннәрдә юбилей уңайыннан 50 еллык иҗатына күз салып, үткәннәрне барлап, бүгенге уңышлары белән уртаклашты. Бәйрәм күңелле, вакыйга шатлыклы вакыйга. Ләкин бүген миңа бераз яман суда, җитди залда әтием белән әнием утырмыйлар. Сәхнәдә кадерле укытучыларым Марсель абый Сәлимҗанов, Рифхат абый Бикчантаев, Асия Хайруллина, шахсыным Асфандияровлар юк. Бу бәйрәмне аларга күрсәтмәкче идем. Аларның монда катнашуын теләгән идем. Теләсә кайсы артист әйбәт язылган пьесада әйбәт рольләр иҗат итәргә тели. Мансур Галиевның «Исәнмесез» пьесасы буенча куелган спектаклендәге ролен Илдар Хайруллин нәкъ шундыйларның берсе дип саный. Мен ойлайм, маңа хәтле менә уйнаган спектакльләребезне караганыбыз бар, караган кешеләр белән аралашканым бар. Бөтенсе әйтәләр, спектакльдән чыгып озак кына берничә көн уйланып йөрдем дип. Илдар Хайруллин бик җитди актер, бик тирән актер. Һәм әйтәсем килә, менә без актерларның сыйфатларын юбилейында сөйлибез. Мин әйтер идем, иң төп сыйфат уйладым, әлбәттә ул Илдар абыйның җаваплылык. Аның кебек җаваплы кешене мин белмим. Исәнмесез туганнар. Ярты гасыр бергә эшләгән иҗат коллективының да чыгышы истә калырлык, нәкъ камалларча булды. 70 яшькә җитсәгез дә, әле сез тфу-тфу ничего. Егетләрнең егетесез. Ах, аппетитный мачо. Илдар Хайруллин хәләл җифете Алсу Гайнуллина белән Искәндәр Хайруллина тәрбияләгәннәре өчен генә дә татарның асыл шәхесләре итеп кабул ителер иде. Ә алар өчесе дә бер үк сәхнәдә иҗат итә. Өчесе дә тамашачыга тансык. Күптән түгел интернет киңлекләрендә әле проекты дөнья күрде. Тапшыруның беренче кунагы Татарстанның дәүләт киңәшчесе, беренче президенты Минтимер Шәймиев Хайруллиннар гаиләсенә югары бәя бирде. Навет карап кына торырлыклар, Аллага шөкер. Тарихыбыз театрына инде Алсу белән Илдарның килеп керүе ул үзе бер бәхет. Искәндәрнең булуы тагын да зур бәхет. Илдар Хайруллин китап журналларны чиратлашып укыган. Укый-укый китап таушалып беткән чир баласы. Шуңа да ул телгә, сүзгә үтә дә игътибарлы. Күп укый һәм аның бу тормышка үзенең карашы бар. Нинди генә сорау белән килсәң дә, һәрбер сорауга ул җавап бирә. Театр тарихы турында да, шул ук вакытта спектакльләрнең язмышы турында да ул безнең теге музейдагы экскурсоводлар кебек бик озаклап, тирәнтен сөйләргә мөмкин. Беләсезме, без Марсель абый Сәлимҗанов, Рифкат абый Бикчантаев җыган беренче татар курсы идек. Менә мин күз алдымнан китерәм. Без 25 кешегә якын укучылардан бүгенге көндә иң уңышлы булып, исән-сау булып, бәхетле, язмышлы булып сәхнәдә иҗат иткән шул бер Илдар калган икән безнең. Чынлап та кеше маймылдан яралганмы? Шулай диләр бит? Булыр да. Кешенең маймылдан яралганына ышанырсың да шул. Икенче дөньяда 50 күпме ямсыз кешеләр бар. Тамашачы өчен Илдар Хайруллин режиссер буларак та таныш. 46 ел буе театр училищесына шәкертләр тәрбияли. Күрәсең, мәңге яшь булып калу сире дә яшьләр арасында яшәреп йөрүдән киләдер. Сәхнәгә зур тормышка Илдар Хайруллин юллама биргән яшьләр дә чыкты. Гадәттәгечә шушы чараларга хас булган рәсми чыгышлар, тәбрикләүләр өлешедә булды. Сезне чын күңелдән мәдәният министрлыгы исеменнән котлыйм. Үз чыгышында иҗат кичәсенә килүчеләргә гасырлар буе сакланып килгән татар телебезне киләчәк буңа да тиешле дәрәҗәдә тапшырсак иде дип кат-кат искәртте.
Милләт парвар кешеләр генә әнә шулай милләт язмышын кайтырта. Мөхәббәттән, бер-беребезнең кадерен белүдән, яратудан шулай җитәкләшеп яшик. Айзилә Батырханова, Эльвира Җамалетдинова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.